82 ел элек бу көнне Казанда, бәлки бу менә каядыр, менә бу Кара күл тирәсендә белмибез, бәлки шул шул якларда каядыр. Садри Хади Атласи һәм аның белән 8 татар каһарманын, 8 татар егетен үтер, атып үтерделәр. Хади Атласи гомер буена татар милләтенең киләчәге, татар милләтенең тарихы белән кызыксынып яшәгән, аның хокуклары өчен көрәшкән гаҗәеп искиткеч бөек шәхес һәм әлбәттә без аларны искә алырга җыелдык бүген һәм аларның вафат булуы, аларның фаҗигале рәвештә, шулкадәр гаделсез рәвештә хөкем ителүләрен, әлбәттә, без онытмаска тиеш. Хади Атласи ул безнең киң кырлы, бөек шәхес һәм, әлбәттә, милләтебез өчен корбан булган. Ни өчен без аны искә алырга тиеш? Беренчедән, әлбәттә, аның милләте өчен эшләгән эшләре гаҗәеп искиткеч күп. Ул тарихчы да, ул мәгърифәтче дә, ул халкыбызны агартучы да, ул халкыбызга белем җиткерүче дә, ул халкыбызның хокукларын яклаучы да. Шул вакытта нәрсәсе белән ул безгә кадерле? Һади Атласи беркайчан да үзенең татарлыгын качырмаган, беркайчан да үзенең татар хокуклары өчен көрәшкәнен качырмаган. Һәм менә бүгенге көнгә әйләнеп кайтсак, менә карап торабыз, әйме хәтер көннәре, безнең татар халкының хокукларын яклау, туган телебезне яклау чараларына зыялылар күп йөриме? Ничә язучы йөри? Әйтегез әле. Бик әз йөри. Хәтер көненә иң күбе бер 5 язучы килсә килер, шулай бит? Менә зур корылтайларда катнашып, бушлай столовыйларга барып ашарга тиз күп иттереп йөриләр. Ә менә хәтер көнне, ягъни татар телен яклау берәр чарасына килүчеләр бик әз. Хади Атласи ул милләт өчен сүздә түгел, гамәлдә эшләгән. Курыкмаган эшеннән, курыкмаган туп-туры әйе мин татар, әйе мин халкым өчен, әйе мин хокукларым өчен көрәшәм дип ыран салырга курыкмаган. Ә менә хәзерге безнең интеллигенция нинди хәлдә? Хәзерге безнең интеллигенция Хади Атласига үрнәк ала, Хади Атласина үрнәк аламы? Ни кызганыч, мин андый сүзләрне алар турында әйтә алмыйм. Ни кызганыч, бүгенге татар зыялылары татар телен бетерәләр бит әле дип, милләтебезнең киләчәге куркыныч астында дип, турыдан-туры игълан итмиләр. Берничә язучыбыз бар, әйтик, Вахит Имамов, Ркаил Зайдулла. Әйе, алар курыкмыйлар, сүздә юк, аларга рәхмәтебез бар. Ә калганнары 600 тирәсе ял, юк, ялгышмасам, 500 тирәсе язучыбыз бар, ялгышмасам. Нәрсә эшли калган язучыларыбыз? Ни өчен алар хәтер көннәренә чыкмый? Ни өчен хокукларыбызны якламый? Ничек инде бер 100 язучы татар телен яклап чыкса, өстәгеләр ишетмәс дип уйлыйсызмы? Минемчә, ишетерләр иде. Как моя бабушка и мама и тетя рассказывали мне, я понял, что практически вот в момент расстрела, вот, по рассказам его жены, он не был осуществлен здесь, в Казани, он был осуществлен в Новосибирске. Там, в Новосибирске, была школа разведчиков, где его перевели преподавать языки. Так как он был языковед, тюрколог, языковед, в общем, его использовали по тому назначению. Это вот все сосло. Она нашла, естественно, тех людей, которые еще были живы. Это были 50-е годы после реабилитации. Вот. Нашла этих людей, они дали направление, она туда поехала, узнала, что действительно он до 40-го года, до мая месяца находился в этом как бы учреждении. Вот. И был расстрелян только в мае 40-го года.